جميعا. Быйылгы Якупов укуларына зур яңалык кертелмәде ди конференцияны оештыручылар. Асылы алыштыргысыз. Галимнең мөселман өммәте өчен башкарган эшчәнлеген өйрәнү, ул калдырган бай мирасны яшь буынга тапшыра бару. Шуңа да чарага шәкертләрне күпләп чакыралар. Күп кырлы кеше идем. Мәгълүматкә бик бай кеше, гыйлемгә ия булган. Ул төрле катламдагы кешеләр белән эшли ала торган шәхес иде. Булсын яшьләр белән, олы яшьләр, олы яшьтәге кешеләр белән булсын, шул ук иҗат әһелләре белән, галимнәр белән, администрация системасы белән эшли белә торган шәхес буларак ул халык арасына кирип тә калды. Бүген биредә Аллага таян конкурсы җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Әлбәттә, аның бөтен хезмәтләрен белән әлемен танышып өйрәнеп чыгу мөмкин түгел, чөнки бу бик зур мирас, бай мирас, тәрҗемәчләр дә бар аның. Киләчәктә инде тагын да кызыксынып, әле тагын да күбрәк белермен дигән өметтә калам. Вәлиулла хәзрәт йөзләгән фәнни хезмәт тәрҗемәләр авторы. Аның китапларын электрон форматка күчерү буенча да зур эш алып барыла. Кайберләре өстәл китабына да әйләнгән. Сайлама әсәрләрен чыгару турында да сүз алып барабыз. Иншалла, бәлки киләсе елга без ул сайлама әсәрләрне дә чыгарабыз. Чөнки Вәлиулла хәзрәтнең шуннан да мирасы бик зур. Ул инде 100дән артык китап авторы. Алар инде бүген дә үзенең актуальлыгын югалтмаган, шуңа күрә дә аларны чыгару бик мөһим. Вәлиулла хәзрәт иман нәшриятының мөхәррире иде. Шулай ук Мөхәммәдия мәдрәсәсенә яңа сулыш өрүче. Аның җитәкчелегендә Апанай мәчете торгызыла. Касымия мәдрәсәсе өммәтебезгә кайтарыла. Мөхәммәдияне тирән мәгънәле эштәлек белән тулыландыра. Аның укыту программасын төзи, укытучыларны җәлеп итә. Соңыннан Вәлиулла хәзрәт үзенең шушы тәҗрибәсен республиканың барлык мәдрәсәләре өчен белем стандартларын эшләүгә сала. Алар бүгенгә кадәр гамәлдә һәм Россиянең төрле төбәкләрендә дә файдаланыла. Хәзер Мөхәммәдия мәдрәсәсе Россиядә иң танылган уку йортларының берсе. Бинасында узган елы ремонт эшләре башланган иде. Бу көздә аларны төгәлләргә ниятлиләр. Янәшәдә яңа бина да төзелде. Тиздән ул кулланышка тапшырылачак. Быел Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 140 ел, 90-нчы елларда аны Вәлиулла хәзрәт янәдән мөселманнарга кайтаруга ирешә. Хәзер биредә 1000ннән артык шәкерт белем ала, шуңа күрә яңа бина төзү кирәк иде диләр. 30 август көнне мәдрәсәне Рөстәм Миңнеханов та карады. Монда ул Россиянең төзелеш һәм трак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Казан мэры Илсур Метшин белән килә. Кунаклар яңа бина белән танышты, студентлар өчен булдырылган шартларны карады. Мөхәммәдиянең тулай торагы 54 кешегә исәпләнгән. Административ корпуста уку сыйныфлары, архив һәм конференциялар бүлмәсе бар. Юбилей елында Вәлиулла хәзрәткә багышлап чараларны уздырырга ниятлибез. Шул ук түгәрәк стәлләр булсын, класс вакытларында булсын, шушы балаларыбыз безнең элекке булган мөдирләребезне, директорларыбызны онытмасыннар. Исән булса, Вәлиулла хәзрәткә киләсе елда 60 яшь тулган булыр иде. 2023 елдан Якупов укулары Мөхәммәдия мәдрәсәсендә үткәрелә башларга тиеш. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.